Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Дөнья студиясенең бүгенге кунагы бик үзенчәлекле, бик кызыклы кеше. Ул Фәнил Вилданов. Аның белән мин бик очраклы гына очраштым. Фәнилнең әтисе Җәлил бик оста агач эшләнмәләр ясаучы, үй җиһазлары, уен кораллары ясый ул. Һәм менә аның остаханәсенә Җәлил әфәнде турында репортаж эшләргә барганнан соң, әтисе генә түгел, әтисенең улы да бик каты оста, сәләтле икәнлегенә инанып кайттым, Фәнил белән таныштым һәм бүген мин сезне аның белән, аның иҗаты белән аерым таныштырырга телим. Фәнил, исәнмесез? Исәнмесез. Мин бик шат, вакытта ул безнең студиягә килгән өчен. Мин дә бик шат, чакырган өчен рәхмәт бик зур. Менә Фәнил, тапшыруның башында ук әйтеп куям. Сез бик үзенчәлекле уен коралларында уйныйсыз, халкыбызның борынгы уен коралларында уйныйсыз. Ләкин сезнең музыкаль белемегез юк. Әйбет, кемнәрдер сезне артист дип уйларга мөмкин. Ләкин үзлегеннән өйрәнгән менә шушындый сәләтле егет. Менә сөйләп китегез әле, ничек уен коралларына тартылдыгыз? Ничек уен коралларына тартылдым? Баштан инде мин үзем укыдым изобразительное искусство, укытучы санап укытырга. Сәнгать мәктәбендә. Сәнгать мәктәбендә. Аннан соң инде Казанга китеп, буяу белән шөгыльләнә башладым теге. Нәрсәләр буйсыз? Мебель менә шул. Җиһазлар буйсыз, әйбет. Җиһазлар, стәлләр, ундыклар буяп киттем инде. Шуны 5 ел эшләп, аннан соң авырый башладым. Теге тын юллары битендә салкыннар тиеп һәм аллергия биреп тор инде лай бит. Ул бит барыбер зыян бирә, сулага зыян бирә. Аннан соң инде тамак җыры белән шөгыльләнә башладым. Ул бит инде тамак җыры каргыра дип атала инде. Туба халкында, Алтай халкында каргыра дип атала. Сез менә инде сулыш юллары белән проблемалар килеп чыкканнан соң? Әйе, мин проблемалар килеп чыкканнан соң җырлый башладым. Әкертен генә теге карлыгып дип әйтәләр, аны карлыгып Башкортстанда. Карлыктырып, карлыктырып. Шундый тавышлар белән җырлап, үз-үземне давалый башладым. Шуннан әкертен генә кирип китеп инде бүтән техникларны белеп, аннан соң инде менә кубызда уйный башладым. Ул миңа инде шундый бер ачкыч кебек үземә кайтара торган бер уен коралы инде. Аның белән уйнап, сулап, шулай үземне давалап, шулай кирип киттем инде. Аңа кадәр кубызда бер тапкырда уйнаганыгыз юк иде. Аны бит ничектер өйрәнергә кирәк? Ничек ул килде кубыз миңа? Кубыз сеңелемә Алтай кубызын, теге сувенирный кубызын бүләк иттеләр. Ул аны миңа күрсәтте дә, мин аны уйнап карадым, аның тавышы юк, миңа кызык түгел, менә ул шулай калды инде. Аннан соң инде җырлый башлагач кына киридән кубызга килдем инде мин. Менә нинди урау юллар, бу Ходайның бер хикмәтле маҗарасында әйбет. Менә тавыш, тамак төбе белән җырлау турында сүз чыккач, әйдә тамашачыларга тамак төбе белән җырлап күрсәтегез әле шундый карлыккан тавыш белән. Кызык бит. Карлык,
үшін жырлап кетемін. Dala dala senin için жырлап кетемін. Шондайырақ бір Әфәрин, Фәнил. Ләкин бит аның ысулларын, жырлау ысулларын каяндыр өйрәнергә кирәк. Каян өйрәнде? Интернеттанмы, берәр белгән кешедәнме, ничек кирәк? Баштан инде мин ярты ел дөрес җырламыйча азапланып, укытучы эзләп бирдем. Анарсын инде бер яшь кенә егет композитор белән таныштым. Сүгдәр Лудуп, ул үзе Тувадан тумышаның, монда инде композиторга укып йөри. Бездә Татарстанда. Бездә Казанда иде. Мен шулай аның белән күрештем дә, таныштым, дуслашып киттек. Ул миңа инде анарсын өйрәтә башлады, менә шулай дөрес итеп карлыгып җырларга. Анарсын инде бераздан соң ничә ел, бер ел ярым үткәндер инде Хүмей җырына күчтем инде. Ансы карлыгып җырлаганда ул теге әйтмешли Нижний мир дип аталалар инде товалар аны таулар, шундай жансыз әйберләр инде таулар, җир, шундай тавышлар. Хүмей инде ул уртак средний мир дип аталар инде. Ул кеше җырлый торган, анарысын аның Хүмей белән инде ничек әйтим, сүзләр дә җырлап була, төрле көйләр дә җырлап була, төрле халык көйләрендә аның бер тамакта кысып, шундый тавыш, ничек әйтим, авазлар чыгарасыз, әйе, авазлар чыгара. Фәнил, әле бит менә кайчагында мин сезнең шушлай җырлаганыгызны тыңлаганда, анда кошлар тавышы да килеп китә, анда уен кораллары да тавышы килеп китә. Хүмей инде ул үзе бер мәрҗән, аны бик яраталар Азия якларында, Монголия якларда, Казахстанда да бар ул. Андый техниклар бүтәнчә атала. Бездә инде үзебезчә мин аны өн дип әйтеп киттем, өнләү дип әйтеп киттем инде. Ул тәрҗемәсе инде аның повествование в звуке дип инде. Татарстанда менә шулай дус малай белән ул өн диде, мин аңа ләү дип куштым да инде. Шулай өнләү килеп чыкты. Дус малай белән икәүләшеп тарихка шулаштырып кертеп җибәрдек инде без. Әйдә, өнләүне дә тамашачыларга тәкъдим итик. Hünlemler köməyimlə sözünün üçün jırlab gidim. Çeşme jırlı yılı Шундый кызыклы Фәнил. Менә үзем тыңлыйм, үзем шуны уйлап утырам.
бу бит инде ничектер очраклы гына килеп чыккан әйбер түгел. Әлбәттә, монда без белеп бетермәгән ниндидер серләре бардыр. Аннарысын бит әле менә мин әтиең белән сөйләшкәндә шуны да белеп алдым. Сезнең геннар буенча да килгән әйбер бардыр ул, чөнки әнигез ягыннан сезнең геннар Бабай Казах. Казах. Әйбет, әни бабагыз дәвәтегез булып чыга инде бу? Казах. Менә күрәсең шушы ике тугандаш төрки халыкның, татар белән казах халкының кушылуы менә шушындый сәләтле егетнең барлыкка килүенә һәм геннарда канда ниндидер иҗади бер шушындый киңлек моң ята инде ул әйбет Фәнил. Бар ки ансы да бардыр инде. Юккагына килеп чыкмагандыр әйбет. Юккагына килеп чыкмагандыр. Ну, мен бик шат үз елыма баскан өчен, шундый үземдә сәләтләр ачкан өчен бик шат инде. Миңа ул җырлауларны Тувада барып кайткач инде, аннарсын сөйләп китәм. Анда да булыштылар дәресләргә. Анда конкурс булды. Теге бөтен дөнья, бөтен халык конкурсы Хюмей буенча инде. Анда миңа грамотада да тапшырдылар за преданность Тувинскому Хюмею. Менә ничек. Бик шат анда барып кайткан өчен, бик шат мәдәният министрлыгына миңа булыштылар билет буенча инде анда барып кайтырга. Минем бер зур шундый хыялымны башладылар. Менә бит ничек. Аларга да бик зур рәхмәт. Фәнил, сез бит инде хәзер менә шушы зур сәләтләрегез белән, бит тамак төбе белән дә җырлап, уен кораллары белән дә уйнап, аларына да күчәбез. Сез бер генә фестивальдә катнашкан кеше түгел бит, бер генә конкурста. Әйдә менә әйтеп китегез, инде нинди фестивальләрдә катнашып уңышларга ирешергә туры килде? Иң беренче фестиваль конкурсы булды инде ул Саха-Якутияда, Республика Саха-Якутия. Анда инде бик зур конкурс булды. Ул атала хәзер искә төшерим. Виртуоз хомусист мира. Ул 10 елга бер тапкыр гына уздырыла. Шундый бәхеткә дә ирешкән. Бик көчле конкурс ул. Анда Башкортстаннан да килделәр. Анда килделәр инде Тувадан, Якутиядан үзлегеннән инде күп кеше булды. Аннан менә без ике кеше Казаннан булдык. Илдар Гимадиев һәм мин булдым инде. Аннан тагын булды Татарстаннан там бер кеше, өчәү булдык инде. Медаль анда алып булмады. Киләчәктә инде тагын 9 елдан соң алырса барып алып кайтырга инде аны. Максат бар. Максат бар. Илдар Гимадиев инде анда за современный стиль, теге электронный, теге бүгенге килгән стильләрдә аның өчен награда алды инде тоже бик яхшы. Аннарсын инде шул Республика Тувада барып кайттым. Анда теге елны булды ул конкурс. Анда инде бик күп кеше килә алмады. Мин бер үз бинем Татарстаннан. Теге Хюмейның тарихында беренче тапкыр катнашты инде Татарстан кешесе. Татарстан кешесе. Афәрин, менә бит ничек. Мен анда барып кайттым, бик җылы каршы алдылар, аларга бик зур рәхмәт, мине тыңладылар, үзенчә әйтеп каршы алдылар, бик зур рәхмәт аларга. Быелны да барып кайтырга исәп бар, анда симпозиумга. Аны мегәле пока белмим әле, барып булыр микән. Анарсын инде 3нче шундый зур фестиваль булды инде конкурс ниде Башкортстанда. Анда эзләүче кубызчылар конкурсы булды инде. Анда мин лауреат 3нче урын алдым. Алып кайттым. Менә бит молодец, булдырган. Bizim бик шат. Әлбәттә. Бик шат. Әлбәттә. Әлбә бит иҗат дөньясының башыгына инде шундый конкурсларда урыннар алгач, ул бит инде Фәнил зур уңыш дигән сүз бит. Менә кубыз дигәчте нәймә? Менә монда берничә төрле кубыз алып килгәнсез. Менә бу татар кубызы гына түгел бит монда, нинди милләтләрнең кубызлары бар? Монда бар, менә бу ике кубыз безнең кубыз инде, татар кубызы. Әйе. Вахитов.
мастер инде мынса бүгінгі күнде ясалган теге лазерный станоклар белән теге моторлар, шундый Илдар Гимадиевники, инде Казанда ясалал. Мынсы да Илдар Гимадиевники. Менә булар инде, менә булар. Менә шундый. Анарысын бар, менә башкорт халкыныкы бар, ошаган. Кенә ошаган менә мондый. Формалар ошаган инде аның. Менә шулай. Анарысын бар Якутия, Саха-Якутия халкыныкы. Менә шундый. Аларны кайырла? Аларны кайырла, ул доведенный до совершенства дип әйтим. Булар аларның өчен хумус ул бер ничек әйтим, дини кебек тыела. Алар бик саклыйлар. Зур мирас, зур хәзинә. Зур хәзинә. Бик саклыйлар, анарда да уйнап идербез. Анарсын инде бар тагын бер иң зур хумус, бу инде Горно-Алтайский мастер Пряткин. Шундый зур ою. Тишеме бу? Тырнагы. Аның тавышы бик калын. Ул инде бу шаманский инструментка да керә инде булар. Бик теге күп кишкерткән, ясалган кул белән. Әйдә, менә хәзер без аны уйнап та күрсәтәбез. Менә берничә татарныкы белән башлап җибәрдек без, әйбе. Фәнил, менә үземне кызыксындырган бер сорау. Менә бу кубызлар, төрле милләтләрнең кубызлары бер-берсеннән алар иң төп үзенчәлеге нәрсә белән аерылалар? Бер нәрсә белән аерылмый. Тавышта аерыла үзенең ничек әйтим? Яңгырашы белән, нәрсәсе белән? Әзрәк аерыла формасы белән. Менә анда түгәрәкме, мондыймы. Ләкин аның бөтен теге телләре принцип барсында да бер төрле. Барсында да бер төрле. Ул бар бөтен халыкта. Менә җир шарында нинди халык бар, бөтен халыкта шундый уен кыравы бар. Бу уен кыравы безне инде шулай берләштерә. Алай булгач, Фәнил булай эшләгәйле. Әйдә, менә кыска гына иттереп, татарда уйнадык. Әйдә, менә башкортныкында кыска гына бер көй уйнап карыйк, аннары якутларныкында, аннары бусы кемнәрнеке дидегез әле? Монсы Горно-Алтайск. Алтайныкы. Менә башкорт, якут һәм Алтай халыклары уйный торган кубызда кыска гына көйләрне уйнап күрсәтик. Аның бит әле көйләрендә шул халыкныкын китереп уйнасаң яхшы була. Хәзер менә тырышып карыйм. Башкортныкы. Алар инде уйныйлар, менә булай иттереп. Роберт Загрединов аңа тапшырылган конкурс булды инде менә Башкортстанда. Анда мин өйрәнеп кайттым. Башкортлар үзләре уйныйлар. Алай булгачлан уен тәртибе үзгә булып чыга. Тәртибе бар, төрле тәртибе бар. Бездә уйныйлар булай иттереп. Аларда уйныйлар булай иттереп тә, төрлечә уйнап була. Хәзер күрсәтәм. Әйдә, якутларныкын уйнап карыйк әле. Бу инде калын тавышлы. Монда уйныйлар, ничек әйтим хәзер, сыятарды дип атала. Ул стилистик шундый бар, медитативный. Әкертен уйный торган, теге кешене транска кертә торган. Шундыйрак инструмент, шундыйрак хәзер уйнап карыйм, күрсәтәм. Дәрес иттереп аларныңча.
менә шундый. Әйе. Бу уен каравында инде мин безнең татар ак калфак киген үзем разрабатывать итеп, Башкортстанда конкурста тапшырдым инде. Хәзер ансында уйнап күрсәтәм. Әйдәгез, әйдәгез. Менә шундый киләрдә уйнап була. Бу инде техникалар кушылган, безнең мелодик техник и аларның инде тамак техникалары менә шул. Икесен бергә кушып, ике төрки телле халыкны кушып бергә шундый матур килеп чыга. Шундый матур тавышлы киләрдә уйнап була. Әйе. Алтайны да тыңлыйк та, аннары дәвам итәрбез. Арылдым әллә? Алтай юк. Алтай. Горн Алтайск бу да инде хумус. Ул да бик якын формасы шаган. Әйе. Инде бик озын тавышы. Менә мин үземнең соравыма үзем теләгән җавапны таптым. Әйме, барсы да бер төрле, әмма уйнау стиле төрле булу аркасында бик үзенчәлекле, үзгә тавышлар чыга бит. Әйе. Менә хәзер уйнап күрсәтәм, монсы инде әйтим. Илдар Гимадиевника бу современный стильгә ясалган инде кобызлар. Хәзер уйнап күрсәтәм. Менә шундый киләр 5000 еллык элек булган. Без аңа киләбез генә андый современный музыка. Кире эзләп тауып, кире кайтарабыз. Инде безнең борынгы бабаларыбыз үзләштергән һәм тормышында кулланган нәрсәләрне, онытылган әйберләрне без гасырлар узганнан соң кайтарабыз. Әфәрин, Фәнил, менә бу бит инде бик зур хезмәт. Моны аңларга кирәк. Ни дәрәҗәдә сез үзебезнең милли хәзинәләребезне кире кайтарасыз? Замана егете, 21 гасыр егете. Инде менә безнең Яшәдә шактый гына көтеп утыра безнең аларга сүз биргәнне бу уен кораллары, гаҗәеп уен кораллары. Бу уен коралларының икесендә Фәнилнең өчесендә, әле мин күрүмдә өченчесен. Монсын мин үзем ясадым, мин ансында сөйләп китердем. Ике уен коралы, алар икесе дә әти белән бергә ясадык инде алар. Әйе. Әти аны агачтан казып алып, әйе, формасын табып, мин инде аларның тиреләрен куеп,
Кылларын тарттырып. Кылларын тарттырып, анарысын инде тавыш, жан кертеп шулайтып, бетереп, буяп. Искиткеч менә Җәлил бит әле күрсәтик әле тамашачыларга уен коралын алыгыз әле кулыгызга. Ул бит менә шулай бизәкләп, менә шулай бик матур иттереп бизәкләп, милли төсмерләр кертеп, менә мәңгелек иттереп, мирас итеп калдырырлык уен кораллары ясый бит. Менә сөйләп китегез әле, думбрага иң беренче мәртәбә мондый уен коралына алынуның һәм уйный башлауның сире нәрсәдә иде? Ничек килдегез бу уен коралларына? Ничек килдек бу? Аның бик кызык. Хәзер ничегрәк сөйләп китим сын инде. Үзем тамак җыры белән шөгыльләнә башлагач, әтидән сорадым ясарга берәр уен корал. Без ул вакытта ясый белми идек уен коралларын. Ясый белми идек. Демәк инде алып килделәр бер уен коралы, Маринхур дигән. Бер таныш малай. Уйнана ясарга аның ярылган җирләре бар иде. Төзәткәләргә Бирде. Анарсын мин әтигә әйтәм, мәтәм монгол халкында бит инде тамак җыры булган. Әйдә ясап кара әле, мәтәм. Мин җырлап карармын аның белән. Ул аны копиясын ясады, нәк шундый иттереп, бик матур иттереп. Бу шулмы? Юк, ул түгел. Бүтән. Булай күрсәтәм инде. Маринхур ул шундый квадратный башында инде от итеп төшергән. Ул аны копиясын ясады, ясап карады, бик шәп чыкты, тавышы да бик шәп чыкты. Мин аның белән җырлый алмадым. Ул бик аның тавышы бик яңгырый, бик көчле тавышы, авыррак булды инде. Анарсын мин әтигә әйтәм, мәтәм безнең милли уен коралы бар, кылкубыз. Әйдә ясап карыйк әле шуны беренчесен. Анарсын инде беренчесе ясаганда менә шундый кылкубыз килеп чыкты инде. Бу кылкубызны ясаганда инде ничегрәк аны уйлаганда, ничегрәк формасын тапканда инде без танышып киттек. Казанда бер малай Алмаз Асхадуллин, ул композитор. Музыка үзе яза. Ул Казахстаннан ясап алып кайткан бер кылкубыз. Менә шундый овальный формада. Татар кылкубызы дип әйтә. Без аны карап, шуларга нитеп әзрәк менә муенын озынрак ясадык та, и основной формаларын бөтенсен шуннан карап ясадык. Ул инде безгә бик булышты. Сәхнәгә дә чыгарга булышты инде. Анарсын шулай кирип киттем инде мин шул елга. Бу уен коралы безнең татарларда кылкубыз булган. Булган. Без теге төрки халыкның бит инде ул төрки халыкта булган, һәрбер халыкта булган кылкубыз. Казакларда да бар ул. Анарсын тагын башкортларда да бар. Азия якларында ул бүтәнчә атала, икиле дип атала, ил дип атала. Аларда инде тиресе бөтенләй тарттырылган, монда бөтенләй формасы бүтән әзрәк, монысы озынрак, монда от башы да куйган. Ул бүтән халыкта булган инде. Уйнап карыйбызмы? Әйтәгез, уйнап карыйк. Булган идем тувада, иреттеләр анда мине җырларга һәм ит ашарга.
кушылып, Искиткеч бу. кылкыбызга кушылып жырлаганда жыйылрак табышына теге табырга инде бүтүн асыл нелерин шундайрак менә уен кырабы инде кызык бик. Бул инде булган элек сказительлерде, кайшы багучыларда, шаманларда, монда кезге дә коеп, ул ничек әйтим, гармонизирует кешене тәнне дә, инде уйны да Гармонияга китерә. Гармонияга китерә иде. Шундай борынга бер уен кырабы инде кызык шундай. Чынлап та менә озаграк тыңлап утырсаң, ниндидер күңелдә үзенә бер төрле дулкын барлыкка килә дип әйтимме соң. Рәхәтлек, ниндидер тынычлык барлыкка килә, андай бер сизелә. Башта уй калмый. Шуңа кыра авырак та силәргә, җырлап киткәч, уйнап киткәч, бөтенләй тынычланып, менә икенче уен коралы турында да, ансы ялгышмасам, калак думбра дип аталам, ничек атала әле? Бу калак думбра. Калак думбра инде. Ул казакларда да бар мондай үзенчә бер форма инде. Менә шундый матур бер. Монда төрле агачлардан ясалган, кызыл агач та бар монда. Анарсын кайын да бар артында менә. Анарсын ничек татарчасы бук агач инде. Анарсын төрле агачлардан бу теге матур иттереп әти инде моны миңа дип ясап бирде инде. Тырышып, Ял ничек яңгырый икән тавышы. Булай иттереп колына коеп уйныйлар инде Тува халкы. Шуннан өйрәнеп кайттым инде аларны. Шулай иттереп уйныйлар, колына гына коеп бармак. Фәнил, менә музыкаль белеме юк, шулай да уен коралларының кылларын тартып, ул көйли дигәч, әтиегез Җәлиләйме, ничек шулай көйләп була икән ул музыкаль белемдә булмагач шундый уен коралларында дигән иде. Менә таптым. Үземнең вариантны әйтим әле җавапны. Менә шагыйрь ничек күңеленә шигъри юллар килә, шуны язып куя, име? Менә сез дә шуны шикелле күңелегез белән, йөрәгегез белән тоеп эшлисез бугай. Ансыз булмый. Бик яратасыз. Ансыз булмый. Хыялый. Ансыз булмый инде аны. Музыкаль белем алырга исәп бар инде ул үзе. Әлбәттә кирәк. Әлбәттә кирәк. Ул кирәк инде бүтән музыкантлар белән кушылып уйнаганда, аларның телендә сөйләшкәндә кирәк инде ул. Тагын да камилләштерү өчен үзеңне кирәк. Камилләштерү өчен үзеңне киләчәктә инде сәхнәгә дә чыкканда кирәк ул. Теге дөрес иттереп, ноталарны белеп, ни дип. Шундый планнар бар. Шундый планнар бар, безнең борынгы киләрне, безнең борынгы эпосларны шул уен кыраулар аша җырлап, киләчәктә инде халыкка тапшырырга кирәк. Халыкка тапшырып, күрсәтеп, бездә дә булган дип. Шайтырып
исәп бар инде эшләргә. Бирсен Ходай. Шулай да менә Фәнил, сез бит инде хәзер үк тә мин менә социаль челтәрләрдән күзәтеп барам, әйме? Сез бит мастер-классларда бирәсез, әйме? Сез өйрәнергә теләүчеләрне үзегез белгәннәргә өйрәтергә тырышасыз. Димәк, сезгә өйрәнәсе килеп кызыксынып килүчеләр бар дигәнсез? Бар. Яшьләрме? Кемнәр алар? Минем яшьтә дуслар инде киләләр. Теге күреп кем минем белән Аларның да шулай үзләрен сынап карыйсы киләме? Алардан көрүп инде бүтән кеше дә килә. Мастер-класслар балалар өчен дә уздырган бар. Быел инде менә чакырдылар детский лагерьгә, анда барып кайтырга исәп бар, балаларга күрсәтергә мастер-класслар инде. Анарсын инде фестивальләрдә дә уздырам мастер-класслар, тамак җыру буенча. Укучылар эзлим инде хәзер җыярга, кичкенә ансамбльләр ясарга, кубыз буенча инде. Бездә аны күтәрергә кирәк, искә төшерергә кирәк, безнең борынгы көйләрне уйнап күрсәтеп шул Сакларга кирәк. Яшьләргә тапшырырга кирәк. Яшьләргә тапшырырга ия. Менә шундый зур эшләр, планнар, уйлар, хыяллар белән йөрисез. Бик әйбәт, Фәнил, менә шушы бу гаҗәеп матур хыяллар, гаҗәеп матур планнар, алар тормышка ашсын. Һич шиксез сез бик үҗәт егет, сез булдыра торган егет һәм булдырганчы эшли торган егет. Шуңа күрә мин сезгә зур уңышлар теләп калам, Фәнил. Һәм әлбәттә, әле киләчәктә сезнең исемегез инде танылган музыкант буларак, танылган менә шушы уен коралларында, халкыбызның милли уен коралларында уйный торган дәрәҗәле артист буларак та яңгырасын һәм халкыбызга танылсын иде дигән теләкләрдә калам. Бик зур рәхмәт. Тагын бер кат бик зур рәхмәт бүгенге тапшырырга килгәнегез өчен, үзегезнең иҗатыгыз белән таныштырган өчен. Ә без инде әйдә үзем ясаган уен коралы дидегез, шуның белән тәмамлыйк. Үзем ясаган уен коралы. Бу инде Курай, шор дип атала, бу Тува халкының курае, ул безнекенә ошаган, башкортныкына да ошаган, ләкин аның формасы теге тип-тигез инде. Бу агачмы? Бу юк, пластик. Пластиковый мен үзем шулай ясап, буяп, моны проектировать итте дусмала инде сүгдер. Үзем ясап, анарга тапшырып, ул инде шуларда иретә. Шул уен корында. Мин анарда әзрәк уйный беләм, уйнап күрсәтәм. Ул инде башкорт кураяна ошаган, аның бөтен теге тешкә куюлары, ниләре, бөтен тавыш чыгарулары бөтенсе ошаган инде. Ескерткеч. Саубуллашабыз, Фәнил, сезнең белән. Һәм инде бүгенге тапшыруыбыз тамашачыларыбызга ошагандыр дигән теләктә калабыз. Зур уңышлар теләп, киләсе очрашуларга кадәр. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта бик сәләтле, бик үзенчәлекле татар егетебез Фәнил Вилданов иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Менә шушындый сәләтле егетләребез булганда, халкыбыз мирасын, аның сәнгатен, мәдәниятын саклый торган, җаны тәне белән шуңа бирелеп эшләүче һәм алга атлаучы егетләребез булганда, безнең халкыбызның җәүһәрләре, алар һич кенә дә җуелмас, алар һич кенә дә онытылмас һәм без сезгә горурланып аларны тәкъдим итәбез. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.